Дәүләт оборона комитеты 1941 елның 25 октябрендә чыгарган приказда бу эш Казанский обвод, татарча әйтсәк Казан каймасы дип атала. Татарстанның көнбатышында әлеге саклану корылмаларын булдыруга республиканың 28 районыннан Казанның югары уку йортларынан барлыгы 1 миллион 107 мең кеше катнаша. Чын мәгънәсендә тарихта тиңе булмаган эш башлана. Этот рубеж должен был протянуться от Горьковского укрепрайона до Каспийского моря. С Казанским обводом ситуация немножко другая. Он строился персонально для защиты Казани. Он был изогнут такой определенной дугой, почему и получил название обвода. Мәгълүм ки 1941-42 елның кышында Чуашстан һәм Татарстан районнарында алып барылган әлеге окоп казу эшләре ул вакытта нык сер астында саклана. Андагы эшнең барышы, яисә әлеге авыр хезмәттә катнашучылар турында бер кайда да язылмый һәм сөйләнмиде. Шул секрет белән багышланган, шул серле булган бер генә мәгълүматта менә бу бер генә җөмләдә язылган. Бик күп анда перчаткалар бирү, акча бирү, бәрәңге җыю һәм башка итләр, оннар җибәрүләр, алар күп менә окоп казу турындагы бер төзелешнең ни акыты, ни бер җөмләсе әйтелмәгән. Шулай да 1942 елның февралендә бирегә окоп казу эшләренең барышын тарихта калдырыр өчен НКВД махсус рөхсәт белән Түбән Новгородтан Николай Капелюш дигән фотографны җибәрә. Ул биредә 2 тапкыр була һәм 30-дан артык фоторәсем эшли. Он фиксировал как раз не общие какие-то кадры, а бытовые детали, благодаря чему мы можем видеть, кто строил, как строили, чем строили, в каких условиях вообще это происходило. Авыл картларының сөйләвенә караганда ул вакытта һәрбер йортка да 5-6 окоп казучы кешене көтә торган булганнар. Аларга көненә 600 грамм икмәк һәм аш пешерер өчен onun ярмасында биргәннәр. Ул елны кышы да бик салкын була. Шуңа күрә окоп казучылар туңган җирне учак ягып эретә торган булганнар. Инде утынны алар мәктәп бакчасында алмагачларны һәм урамдагы агачларны кисеп әзерләгәннәр. Опас районы Богыш авылында яшәүче хезмәт һәм сугыш ветераны Фәһим ага Фәсхиевка сугыш башланганда 16 яшь була. Фәһим ага ул көннәр хакында сөйләгәндә йөрәк җылый, күңелләрен иди. Мен ишәмәстер булгандым монда ул. Шушыны кирәк менә ул бит әле балай түгел. Туп-тур торадыр чыгып киткән шулай. Что танка узмаска. Монда кеше кайбышта, ул кайбышта халыкка килеп турдылар бит безгә монда. Һәр җирдә яктыраттылар аларны. Алар мунчаларда да тордылармы? Алай да булды. Мунчанда зуйттылар. Шулай. Шушы вакыт монысы кул белән казыган инде. Чагыштырмача кыска гына вакыт аралыгында төгәлрәге 5 ай эчендә танкларга каршы тору өчен 331 километр окоплар казыла, 392 күзәтү пункты һәм 98 яшерен ут ноктасы, 419 землянка корыла. Шул ук 1941 елда Кайбыч, Апас һәм Буа җирләре аша беренче тапкыр Казан-Ульяновск тимер юл салу эшләре дә башланып китә. Аны башлыча җирле халык белән Идел буеннан куып китерелгән немец халкы эшли. Уйлап кына карагыз. Атлар, сыерлар җигеп, кул хезмәте белән 1 ел эчендә 204 километр әлеге юл салына. Әлеге юлны тиз арада төзеп бетерү Сталинград сугышында җиңү яулауда әйтеп бетергесез зур роль уйный. Чөнки юл фронтны корал, хәрби техника белән тәэмин итүче Себер, Урал һәм Казан якларын Сталинград белән бәйләүче бердән-бер кыска юл була. 5 ай эчендә шушы тимер юлны төзеп бетерәләр. Һәм менә монда алда чыннан да менә Идел буе тирәсендә урнашкан немецләрнең дә катнашу билгеле. Аларның блиндажлары, әле күптән түгел ачыклары балар хәрби культивация салды. Алар бик шундый тыйнак, аларның шүрлекләре, ага шүрлекләре нинди ризыклардан куллангандыклары шуларда күренеп тора. Алар бит инде хәрби немецлар булмаган, пленныйлар булмаган, алар Идел буе немецлар. Идел буе немецлар. Гражданский кешеләр. Идел буе немецлар булганнар инде. Ну алардан инде бер никадәр шикләнгәннәр дә бит инде. Сатлыктан булмасыннар, теге булмасын дип аларны шундый эшләргә мобилизовать иткән. Чүпрәле районы Түбән Кара китә авылында яшәүче хезмәт ветераны Якуб ага Шаруков ул елларны үз күзләре белән күргән кешеләрнең берсе. Ул чакта авылдан 3 кеше, 2 кыз һәм Якуб абый Буа районы Суксу авылы янында эшлиләр. Мен 42 елны 13 июль көнне монда эшкә төшәм. Урамнан бер 26 кыз бала, бер 25 кыз бала, мен 27 елга бергә уйнаган кешебездән ничектер оныттым да инде. Арбага салдылар, аллага килделәр. Biz monda bo'ldik endi. Biz to'froq tashirdik. Ketdik to'froq tashirdik. Hop, kishi ketindi. Авыр хезмәт булган бит инде. Авыр.
Ну, көчебезгә кадәр эшләдек инде. Әтелә хәл юк. Җиңү көне алдыннан гына Апас районы мәдәният йортында шул чорда алып барылган эшләрнең 80 еллыгына багышлап зур истәлек кичә сузды. Бу көнне бирегә килүчеләр зак еллар буе сер булып сакланган байтак сорауларга җавап таба алгандыр. Чөнки 41-42 елларда Татарстанның көнбатышындагы тау якларында алып барылган бу хезмәт республика тарихына үзенең батырлык үрнәге белән генә түгел, фаҗигале көннәре белән дә кирип калды. Ни кызганыч, шул окопларны һәм танкларга каршы траншейларны казыганда һәм тимер юлларны салганда вафат булучыларның саны әле бүгендә сер булып кала. Ульяновскидан һәм Татарстанның Апас буа Кайвыш районнарыннан Рамис Сафин, Татарлар.